Җирлегебездә бөек җиңү көненә багышланган бәйрәм чаралары дәвам итә. Бу бәйрәм үзләренең канлы җаны тәне белән аны якынайту өчен көрәшкән һәм ниһаять үз куллары белән Рейхстаг түбәсенә хаклык байрагын кадаган фронтовиклар өчен аеруча кадерле, якын һәм изге бәйрәм. Мөслим районыннан гына шушы сугышка 8 меңнән артык кеше киткән һәм инде аның 5300 әйләнеп кайта алмаган үзебезнең кырга. Инде Татарстан буенча бу саннар бигрәк тә күп. Ул 700 мең. Бу инде 700 мең ул күз алдына китерә торган саннар түгел. Еллар тынычлыгы, тормыш муллыгы алып килгән бөек җиңү безнең һәммәбез өчен дә кадерле яткар, горурлыгыбыз булып тора. Бәйрәм чарасында чыгыш ясаган мәктәп укучылары үзләренең шигырьләре аша тыл ветераннарына, сугыш чоры балаларына аяз күк йөзе теләде. Җиңү бәйрәме котлы булсын. Киләчәктә инде барыбызга да сәламәт булып, шушы матур таңнарны каршылыгы яссын. Авылда өлкән кешеләр исән сау булсыннар әле. Алар белән авыл тулыланып тора. Укучыларыбыз кичкенәдән җиңү бәйрәменең зурлыгын, аның өлкән яшьтәге, өлкән буын кешеләр өчен нинди зур мәгънәгә ия икәнлеген аңлап үсәләр. Авылыбызда тыл ветераннар инде бетеп бара. Бер генә Мөшәрриф апа гына калды. Бүген без бирегә килгән кешеләр барыбыз да үзебезнең югалган әтиләрне, бабайларны, инде әниләребез үзләренең ирләрен сагынып искә алдылар. Бу көнне авыл халкы куанып та, моңланып та утырды. Җиңү китергән бәйрәм истәлекләргә бай булды. Соңыннан өлкәннәр чәй табыны артында аралашып, хәтирәләре белән уртаклашты. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе.